Передай всем, пожалуйста, 1,5 минуты и... Üzedirsin ömür digenleri Sanamayımın saatleri Bəxtime üzür yollar yaram Minen sonda kalır izlerim Татар халкының йөзек кашы дирим я. Гомумән Илназ миңа җырчы буларак ошый. Чөнки ул беренчедән педагог, аннан соң гына җырчы. Таныштык, улым шикелле күрәм мин аны хәзер. Хөрмәт итәбез. Уңышлар телибез аңа. Шушындый үзебезнең Илназ Илгәрәй булып калса иде. Бик яратам. Ара уңышлар телибез. Шайтагын безне шатландырсын. Kara kara kaşların eğlene başların Kara kara gözlerin eksiz sizlerin Kara kara kaşların eğlene başların Kara kara gözlerin eksiz sizlerin Конжир нинди Илназа булды? Ең жараттың жыры, міне Оскар Усмановның жыры бар бит аны. Нечегәле дип атала ул җыр. Шул җырны бик хөрмәт итәбез. Аянган йөрәк, вообще такой. Мощный. Инде менә Айрушаның алкалар җырын бик яратам. Яңа җыр язган. Әйе, сагынма. Бик ошады. Ничектер аның амплуасына туры килә торган кызыклы җыр. Ayda kaldı güzel aşağı Unuttuğum oynab yürürler Ənikəyimdik ırışasındır Qurqa qurqa iyə kirirlər Нормальный концерт дип аталган программасы ничек сезгә? Нормальный концерт. Бик кызык, бик матур җырлый. Вообще уже шумарган бик күренеп тора. И сәхнәдә үзен бик матур тота. Шәп булсын. Шәп концерт булырга. Нормальный концерт и ул нормальный егет и нормальный җырчы. Әл яры син бар бу дөньяда Юк дөньяда түгел минем янда Сине яратуым һәм рәхмәтем Белдерәмән туган минем җанга Бик ошый стилен үзгәрткән, сакал җибәргән. Сакал килешәме? Килешә ана бигрәк. Килешә. Менә шулай кеше үзгәреп торганда, аңа кызыксыну да арта тора. Миңа ошый. Ой, очень классно, особенно борода прикольная. Но без бороды ему лучше всё равно. Alıp kalarım Kirişələ üzüge Altanımda sin bulğanda Bəxət duyaq üzümdə Хыялга илтүче юл булмый шыбагына. Яшәү мәгънәсе дә хыялыңа таба баруда. Аның иҗат юлы гасырлар чигендә башланды. Вокал дәресләре, күп санлы конкурслар, беренче җиңүләр яшь үсмер егеткә канат куя. Әтисе Рәхимулла әле зур уңышның алда буласын сизеп, улын йолдызлар янәшәсенә үзе җитәкләп алып бара. 2001 ел Габделфәт Сафин Илназ Гәрәевка зур сәхнәдә эшләргә фатиха мөмкинлек бирә. Уку, җыр, яшьләр җыеннары, радиода әйләнгән беренче треклар, тәүге клип, ихлас алкышлар, иҗатына гашыйклардан мәхәббәт хатлары. Әле монысы да зур иҗат юлының башы гына. 2006 ел татар яшьләре өчен бүләк. Тыйнак кына Илназ Гәрәевтан дискотекалар принцына әверелгән Илгәрәйдән беренче альбом. Аңламый бит шуны йөрәк. 2011 ел Казанда беренче зур сольный концерт. Әле монысы да Илгәрәйнең тынгысыз күңелен тынычландырмый. Ул абына, сөрлегә, әмма балачак хыялына хыянат итми.
Тормыш куйган сынаулар, әтисен югалту ачысы аны салмак килергә, халыкчан юнәлешкә тарта. Шушы 20 ел эчендә Татарстанның баш каласы һәм ире шәһәрләрдә, район үзәкләре, авылларда меңнән артык шәхси концерт бирелгән. Хәйрия чараларында иҗади кичәләрдә чыгыш ясалган. Ләкин әле бу да яуланган үрләрнең иң биеге түгел. Илгәрәй әле юлда. Хәтәр, ымсындыргыч, мавыктыргыч, рухи ләззәт бирүче иҗат юлында. Юлың хәерле, тамашачың рәхмәтле, иҗатың гомерле булсын. Илгәрәй. Барам әле, тормыш буйлап барам. Тизиз атлап язмыш урамнарын, адаштырып караса да һаман. Адашмыймын, алга таба барам. Адаштырып караса да һаман. Адашмыймын, алга таба барам. Үтә бирсен гомер дигәннәре, санамыймын сәгатьләре. Бәхетемә үзем юллар ярам, миннән соңда калыр эзләрем. Бәхетемә үзем юллар ярам, миннән соңда калыр эзләрем. Dünya булгач була төрле хәлләр, беркем белми ниләр кичерәсен. Бүген килә өелеп шатлыклар, иртәгә кайгы кичерәсен. Бүген килә өелеп шатлыклар, иртәгә кайгы кичерәсен. Үтә бирсен гомер дигәннәре, санамыймын сәгатьләре. Бәхетемә үзем юллар ярам, миннән соңда калыр эзләрем. Бәхетемә үзем юллар ярам, миннән соңда калыр эзләрем. Барам әле, тормыш буйлап барам, кая алып китәр бу юллары. Яшәүләре шулай җиңелрәк, янда булса дуслар, туганнарым. Яшәүләре шулай җиңелрәк, янда булса дуслар, туганнарым.
Ай, рахмет. Тағын біріне жырлап алып, танар сөйлесіп алырбыз. Әйдәгіз әлі. Гашык идем синең җәйгә, синең кебек сылуга. Яшәүләрем яшәү түгел, синнән ялгыз калуга. Ай, туған әйді. Ураланда тыманнарға, мин йөгерәм каршыңа. Мин яраткан җәйләр түгел, күзләр икән каршымда. Кая киттең икән, мин яраткан җәй кызы. Кайчан гына икәү йөргәнбез, яраткан җәй узды. Гашык идем синең җәйгә, синең кебек сылуга. Яшәүләрем яшәү түгел, синнән ялгыз калуга. Гашык идем синең җәйгә, синең кебек сылуга. Яшәүләрем яшәү түгел, синнән ялгыз калуга. Синнән ялгыз калуга. Ни арада китеп барган, күрми калды сөйгәнем. Күз алдымнан китми аның чәчәк җыеп йөргәне. Минем кебек күз моңсу күңелемне юатмый. Тапсам әгәр шул сылуны саклар идем югалтмый. Гашык идем синең җәйгә, синең кебек сылуга. Яшәүләрем яшәү түгел, синнән ялгыз калуга. Гашык идем синең җәйгә, синең кебек сылуга. Яшәүләрем яшәү түгел, синнән ялгыз калуга. Ай, туған әйді. Әриді, кирсен. Гашык идем синең җәйгә, синең кебек сылуга. Яшәүләрем яшәү түгел, синнән ялгыз калуга. Гашык идем синең җәйгә, синең кебек сылуга. Яшәүләрем яшәү түгел, синнән ялгыз калуга. Гашык идем синең җәйгә, синең кебек сылуга. Яшәүләрем яшәү түгел, синнән ялгыз калуга. Синнән ялгыз калуга. Бик зура. Илназавы бу Диана падандай. Әти үйгә кайткач бүләк итер бүләгендей. Шулай дигәч, буларны менә шуны уйлап бетермәдек әзрәгеме? Ярый, Наил, син бар әле. Алла шуны. Бик зур рәхмәт, Наил. Хәерле кичләр, исәннәрмесез, хөрмәтле дуслар? Туганнар дип әйтәм әле, туганнар! Ярыйдыр бит туганнар дип әйтергә. Чөнки без шәхсән үзебезнең концертларыбызга килгән тамашачыларыбызга туганнар дип әйтергә яратабыз. Әйе, дуслар, быел татар эстрадасында кайнап йөрүемә 20 ел. Күпләргә шаккатып та куйгандыр.
birinchi tapqırda көрүшүлөр бардыр. Шуңа күрә, сезнең белән тагын да якынрак танышыр өчен без сезгә, дуслар, туганнар, нормальный концерт алып килдек дип әйтим әле. Менә шул. Әйдәгез әле шушы 2013 елдагы булган хитны бергәләп искә төшереп алыйк әле. Оба! Ну, ритм китте. Лай ла ла ла, лай ла ла ла, лай ла ла лай лай ла. Лай ла ла ла, лай лай ла ла, лай ла ла лай лай ла. Мин бит сине үзем эзләп таптым, ни өчен соң кушып сөймәскә. Йөрәгемдә янган утлы хисләр, синең өчен мәңге сүнмәскә. Янган йөрәк, әйдә яна бирсен, сөйә белә димәк шашынып. Бу дөньяда шулай яшәү рәхәт бер, береңне торсаң сагынып. Иртә кичен көндә синең белән, исләремнән бер дә чыкмыйсың. Башкаларга киртә кырып куйды, хәзер син дә чыга алмыйсың. Бергәле! Янган йөрәк, әйдә яна бирсен, сөйә белә димәк шашынып. Бу дөньяда шулай яшәү рәхәт бер, береңне торсаң сагынып. Шул хәтлек сагындым сезне, туганнар. Валлаһи, барыгызны да кочаклап алыр идем менә әйтеп. Мин бит сине үзем эзләп таптым, диварларын ватып җимереп. Шуның өчен хәзер янып яшим, бәхетләрен татып сөенеп. Янган йөрәк, әйдә яна бирсен, сөйә белә димәк шашынып. Бу дөньяда шулай яшәү рәхәт бер, береңне торсаң сагынып. Әйдә яна бирсен, сөйә белә димәк шашынып. Бу дөньяда шулай яшәү рәхәт бер, береңне торсаң сагынып. Әйдәгез бергәле! Янган йөрәк, әйдә яна бирсен, сөйә белә димәк шашынып. Бу дөньяда шулай яшәү рәхәт бер, береңне торсаң сагынып. Бу дөньяда шулай яшәү рәхәт бер, береңне торсаң сагынып. Lay lay la lay lay la, lay la la la, lay la la la, lay la la lay lay la. Yollarım şitlerde yürtse de, seni mini yatlardan künleme, küngelin sürelim. Ümitin üzülgen günde ümitin
Üzülgen günde de unutma dünyada meni barın. Meni seni yotlarga qoldırmam. Üzülüp olsa da yollarım. Seni meni yotlardan künleme. Künlevden tulgan zar zar tügül. Seni meni işini bit birgine. Yotlarga birirlik yar tügül. Ümidin üzülgen günde de unutma dünyada meni barın. Meni seni yotlarga qoldırmam. Üzülüp olmasa yollarım. Lay la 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 lay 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 la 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 lay. Yollarım şiddilerde yürtse de bir idip gözümde menlerini. Yolumunu yoktırdır nurmusin. Seni benim işini gül birden ver. Ümidim üzülgen günde de unutma dünyada meni barın. Meni seni yotlarga qoldırmam. Üzülüp olmasa yollarım. Ümidim üzülgen günde de unutma dünyada meni barın. Meni seni yotlarga qoldırmam. Üzülüp olmasa yollarım. Meni seni yotlarga qoldırmam. Üzülüp olmasa yollarım. Üzülüp olmasa yollarım. Men seni yotlarga qoldırmam. Hayırlı kеш, hürmetli tamaşaçılar. Bugün bek matur, normalный konser bara. Allah'a şükür. Barығызында бек шатман көруге. Татарстан Республикасы министрлар кабинеті аппаратының мәдениетini һәм Татарстанда яшәүче халыкларның телләрен үстерү идарәсе исеменнән һәм шәхсән үз исемемнән сезне барыгызны шушы матур шын тамаша белән тәбрик итәм. Һәм бүген миңа
ушундай жакшы миссия тапшырдылар. Көңүллүү миссия деп айтайм. Инде 20 ел сахнада булып та бүгүнгүсү күнгө кадар шушы мәдәнияттәге казанышлары өчен билгесе белән бүгүнгүсү күнгө кадар бүләкләнмәгән Гәрәев Илназ Рахимулла улы бу безнең кызганычка каршы кимчилек. Уны төзәтергә кирәк. Һәм бүген рөхсәт итегез сезгә шушы медальны тапшырырга, күкрәк билгесе дип әйтик инде. Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы Аюпова Ирада Хафизяновна исеменнән кул куелган Гәрәев Илназ Рахимулла улына мәдәнияттәге казанышлары өчен билгесе тапшырыла. Кул чабыйк әле, пожалуйста. Жердә җырланганча, һәр вакыт алга, бар тик алга. Бик зур рәхмәт сезгә, шул хөрмәт итеп килүегезгә. Бик зур рәхмәт. Көчле алкышлар бирегез, туганнар, әйдәгез. Бергә. Бу безнеке. Бүтән сүзләр онытылып бетте. Нәрсәдер әйтәсем инде, Ходаем. Бик зур рәхмәт шулай зурлаганыгыз өчен. Алга табада Алла берсә матур җырлар, дәртле җырлар, тамашачыларыбызны матур дип сөендереп яшәргә насыйп булсын дигән теләктә калам. Амин, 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 амин. Амин, амин, амин. Хөрмәтле туганнар, менә сездән сорыйм әле. Сез алдалый белмисез. Мен аны беләм, сизәм. Болай сакал килешәме миңа әйтегез әле, пожалуйста. Юк, нормально бит инде, әйме. Интернетта яза, әбиләрең яза әле аны. Әбиләрең яза, илгәре кырываты бу әйбереңне йөрмә җонлы килеште миңа шул язалар. Бу мондан чыкмасын инде, пожалуйста, алай бик кешеләргә яратмыйм мин, конечно, просто йөрәгемә үтеп кер. Берәү язган 82 яшьлек әбиң махсус кирип карадым. Уротланып беткәнсең ди миңа әйтә. Эй, Ходаем, мин әйтәм. Кушны кырып атам мин аны. Шуңа күрә әйтәм, сез әйтсәгез, иртәгә кырып атам килешмәсә әйтегез әле. Тагын сорыйм әле, нормально калсын бит инде, әйме? Күз тимәскә әйбәт бит. Һәм шушы сакал чыккач, күбрәк яшь кызлар инде Инстаграмда язалар миңа. О, Илгәрәй, син теге бурак, дурак кем әле? Бурак, әйе. Кем ул кычкырамадыр иде? Буракка ошагансың ди. Мәйтәм, буракка ошамаган, бурак миңа ошаган мәйдә. Әйе. Шул хәзер хатын күрәдә бу язуларны әзрәк көнләшеп тә куяч, сиздертми ул аны. Мәйтәм, матурым бер чулма. Әгәр дә минем юлларым өзелмәсә, мин сине ятлара калдырмам. Кеше бакчасы матур дип, үз бакчаңа ташатма. Якыннарың арасында ышанычны югалтма. Хатыннарыгызны
Ирләрегезне кочаклап алыгыз әле, әйдәгез әле, чынлап. Яратам дип әйтегез әле. Тәп итеп алыгыз. Кеше бақшасы матур деп, өз бақшаңа таш атыма, якыннарың арасында ышанычны югалтыма. Шит бақшаның шит жемеші, татлы түгел ащы, йөрәгең үзе сайлаган яр белән бәхетле бул. Кеше бақшасына кереп, шит жемешкә кагылма, ятлар тормышына кереп, сагыш булып ягылма. Шит бақшаның шит жемеше, татлы түгел ащы, йөрәгең үзе сайлаган яр белән бәхетле бул. Шит бақшаның шит жемеше, татлы түгел ащы, йөрәгең үзе сайлаган яр белән бәхетле бул. Шуны белдик җиде ятлар, ул бит синеке түгел, кайгы хәсрәткә салыр да, ут итәр җаныңны гел. Шит бақшаның шит жемеше, татлы түгел ащы, йөрәгең үзе сайлаган яр белән бәхетле бул. Бергәләп! Шит бақшаның шит жемеше, татлы түгел, йөрәгең үзе сайлаган яр белән бәхетле бул. Йөрәгең үзе сайлаган яр белән бәхетле бул. Яр белән бәхетле бул. Лай ла лай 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 лай. Hürmet edip gidiyozga big rahmat sizga, o'zingizga big rahmat. Ey Xudoyim. Liliya panixa. Понял, принял. Настоящий, пора? Данис, бик рахмат, күп кенә җырларымның авторы, аранжировщигы Данис Зарипов. Әбир, син сүз әйтәсеңме? Юкмы ни? Әйдә бер шаклашып алыйк та алайса. Всё, понял, аңладым. Кил. Ике туганым, Әмир. Бик рахмат, брат. Amin, big rahmat o'zi. Big rahmat. Qo'ygan kuchtanasha. Onayim. Big rahmat har biringizga. Big rahmat. 12 tuganlar. Rahmat. Mana ko'rib turasiz. Bunda ko'pisi yoshlar. O'zimə Allah bir saat sizdən 45 yaş dolaşaq.
Tağın bir 7 yıldan. Allah birse көреген nasip olsun. Һәм инде яшьләр дигәннән һәрберсе белән аерым таныштыра барырмын. Аерым сүз әйтермен. Менә хәзер алдагы чыгачак җырчыбыз әле аңа 18 яшь кенә. Ул бүген беренче тапкыр зур сәхнәдә имтихан тотачак сезнең алдыгызда, дуслар. Мин инде әлбәттә үземнең төркемне бик мактарга яратмыйм, мактасаннары очып чыгып китә башлыйлар әкрен генә. Мин әйтәм, бәяне бирәчәк тамашачы мин түгел, тамашачы или күтәрә, или төшерә. Әлеге кызыбызның вокал белеме булмаса да, ул Ходай тарафыннан бирелгән тавыш белән җырлаячак туганнар. Ул безнең киләчәктә Алла үрсә шәфкать тоташы, 3нче курста белем ала, медицинский клиентта. Менә шул. Әдәзәл көчле алкышлар белән каршылыгыз. Зур сәхнәгә беренче адымнарны атлап килүче яшь өметле җырчы кызыбыз Алиса Ганиева. Хәерле юл. Сеңлем әйдә. Hayırlı kişiler iseneriz. Bizge бар kanat, yazmışna birge sınat. Yaşavları rahat iken, matur kileşek uylap, matur kileşek uylap. Barsan doğaçlar şekilli sarıp sayraşıp kına, yaşık canım canı kayım süzsüz anlaşıp kına. Barsan doğaçlar şekilli sarıp sayraşıp kına, yaşık canım canı kayım süzsüz anlaşıp kına. Yürekni tınla, bikev bir sular sular. Atlayıp durmuş yolundan, bari tigalga karab, bari tigalga karab. Barsan doğaçlar şekilli sarıp sayraşıp kına, yaşık canım canı kayım süzsüz anlaşıp kına. Barsan doğaçlar şekilli sarıp sayraşıp kına, yaşık canım canı kayım süzsüz anlaşıp kına. Yaşık sabırlık sırap, kıyın yollarını uğrap. Şınğa aşar dileklerini, güne eytik biz uylap, güne eytik biz uylap. Barsan uğaçlar şekilli sarıp sayraşıp kına, yaşık canım canı kayım süzsüz anlaşıp kına. Barsan uğaçlar şekilli sarıp sayraşıp kına, yaşık canım canı kayım süzsüz anlaşıp kına. Yaşık canım canı kayım süzsüz anlaşıp kına. Yaşık canım canı kayım süzsüz anlaşıp kına. Süzsüz anlaşıp kına. Benim eneyim. Рәхмәт, Диксер. Киләсе шәребезне шулай ук тәкъдим итеп китәсем килә. Үзебезнең халык җыры, татар халык җыры. Сагыну, бездә биек таулар барлар, тау астында таулар бар. Талда яфрак, миндә сагыну, сездә нинди хәлләр бар? Бездә биек таулар барлар, тау астында таулар бар. Талда яфрак, миндә сагыну, сездә нинди хәлләр бар? Talda yaprak beni de sağınu, sizden indi feller var. Davasında salgan şişime, ağıp düşe ulağa. Sağınu amını eyderidim, şimdi ismi ulyaka. Sağınu amını eyderidim, şimdi ismi ulyaka. Almalar üzeridim ile bağlarga dizeridim. Yanmasa bu yürekeyim sağınuğa düzeridim. Yanmasa bu yürekeyim
erkəyim Sağınuğa düzər idim Solğun şişmə buyularını da Ondalar işirsən idi Doğan üskən illərini də Ömür geçirsən idi Doğan üskən illərini də Ömür geçirsən idi Almalar üzer idimlə Bağlarga düzər idim Yanmasa bu yürekeyim Sağınuğa düzər idim Yanmasa bu yürekeyim Sağınuğa düzər idim Edegez boşundan bütün uydu kıskançılık ale Bizde büyük dağlar varla Davasında dallar var Dalda yaprak minide sağını Sizden indi haller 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 var Олеся Ганиева. Рахмет, Виктор. Koyasın bu işin şiir. Ана тегінде бір мужик басып тұра. Сіребі сөзіңді. Қазір мына бұл мужиктан сұрайбыз. Ол по-любому біле. Здравствуйте. А вы не знаете, где живет Эльгарай? А? Где живет Эльгарай? Килтештик, что ли, инде? Егереш ми? Танымадық. Соңаны иртерек шолдыратып әйткән болсагыз, мен матур костюмнар белән каршы алган булыр идем сезне. Хәзер матур итеп киенеп чыгам. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачым. Мин сезгә артист тормышыннан бер үзек күрсәтермен. Гастроль тормышы. Көп җырчылар авылларына урабыза. Чөнки алар өчен 100-150 кеше ул бик аз. Авыл тамашачысыннан җылы тамашачы юк. Нәкъ бүгенге гастрольне мин авылдан башларга булдым, дуслар. Иң беренче ул команда белән җыелу. Командадагы дуслар 8 кеше. 2 баянчым бар, 2 бэк-вокалист, администратор, ут куючы, тавыш куючы һәм мин. Гөлия, сәлам, хәерле көннәр. Карале, син минем күлмәкне химчисткадан алырга онытмадыңмы ул? Мин бер 15 минуттан килеп җитәм, әкрен генә чыга торсам була, яме? Иң беренче чиратта без хәзер минем администраторны алабыз. Ул безнең бик җаваплы кеше. Şemsiz. Şemsiz. Ой, Гафу, мен аны хәшистартам. Ул сезгә булай да кичкенә ие булган инде. Ирисез тазардыгыз. Шучу. Шутница. Hayır indi bu var.
назавы шиттен сағылам. Сенің жеріне репетиция башлаған кішілер жиыла башлады, ақша сала баштадылар. Кет инде. Жырлыйлар, бийлер, короче назовы системе. Шәп егетләр. Дай погадаю, красавчик. Всю правду скажу. Астагфирулла, напугали сіз мені. Позолоти ты ручку, а я тебе все, что было, все, что будет, скажу. Да-да, конечно, помогите, пожалуйста, расскажите. Порчу на тебе я вижу. Ух ты. Снимать надо срочно. Только я могу тебе помочь. Помогите, пожалуйста. Вижу, артисты популярны. 20 лет на плаву. Сглазили тебе, сыночек. Дам тебе совет. Есть у вас в команде девушка одна. Такая красавица, талантливая. Подними ты ей зарплату, и все у тебя будет хорошо. Ладно, хорошо. Поднимем зарплату. Спасибо вам большое. Assalomu alaykum do'stlar. Nishqalaringiz? Güzelge. Biz bunda komanda bilan o'yladik da, senga zarpatini 1000 ga azaytirga bo'ldik. Adin. Bu şutkadan otpusq alıp gelirmini Xudoyim. Ayda ketdi. Gördünüzmü? Har birsin o'zim kirib aldım. Amana boshqa jirchilar komandadagi kishilarin bulaytib jeyib yurmay. Chunki men ularni o'zimning g'oilam kibik ko'ram. G'oilam meni. Ну, матур силисин да инде сенин нас. Yo'q, ne qilasың siz? Qo'shatam ishirtammi? Olib baram, olib qaytammi? Iye. Yol ittirammi? Nishek. Nishek. Konsertlar bo'lmaganda? Oy, treba. Yara, aydagiz, vaqt yo'q. Barga kerak tezroq bizga. Günləşməsin mini günləşmə. Күңелемə sağış ərnü istəmə. Сиңа toğrı bulğan yürekini yuqqa rəncitmə. Məhəbbətdə yaratu gerek. Bir-birinə ışanu gerek. Yatlar sözün kirtmi arağa. Gerek toğrı bulup qalırğa. Günləşməsin mini günləşmə. Күңелемə sağış ərnü istəmə. Сиңа toğrı bulğan yürekini yuqqa rəncitmə. Günləşməsin mini günləşmə. Күңелемə sağış ərnü istəmə. Сиңа toğrı bulğan yürekini yuqqa rəncitmə. Günləşmə. Soğunmasın idi aralar. Çuvalmasın yoxdu xiyallar. Bəxit bitul bizning suyuda. Nega şiddən bəxit izlərgə. Günləşməsin mini günləşmə. Күңелемə sağış ərnü istəmə. Сиңа toğrı bulğan yürekini yuqqa rəncitmə. Günləşməsin mini günləşmə.
Күңеліме сағыш әрну істеме Сиңа туғры булған Йөрәкіні юққа рәнжітеме Көнләшмә, көнләшмә Көнләшмәсін мине көнләшмә Күңеліме сағыш әрну істеме Сиңа туғры булған Йөрәкіні юққа рәнжітеме Ай, бик рәхмәт. Бик рәхмәт үзегезгә. Нижгар якларынан килгән кунакларыбыз. Ай, бик рәхмәт. Илфат бетереп тора әле пока. Бик рәхмәт. Менә Нижгар якларынан килгән безнең якыннары. Нижгарлар казылык алып киләләр алар ие. Менә бит тәмле казылык тамара әле монда җәмәгать. Бик рәхмәт. Шушы әдәле төтеннәр арасында затыйм әле мин сине. Матур итеп шулай әкрен генә. Бик рәхмәт сезгә, хөрмәт итеп килүегезгә бик рәхмәт. Достар, алкышлар биреп алыгыз әле әйдәгез. Вот. Әйдә, киттек. Әйдә, айтуган. Зәңгәр күкне иненәр иде Кешедә кана булса Ялгышларсыз яшәр иде Тигез юллар үтәр иде Язмышын үзе язса Яратсаң үзең китмисең Яратсаң бәхет телисең Үзеңнән киткәннәргә Йөрәк берне кабул иткән Тик ул гына түргә үткән Юл ягып бүтәннәргә Күрмәс иде, бәхетне дә белмәс иде, мәхәббәт очрамаса. Карлар яуса туңар иде, җир искәндә сынар иде, йөрәге яратмаса. Яратсаң үзең китмисең, яратсаң бәхет телисең, үзеңнән киткәннәргә. Йөрәк берне кабул иткән, тик ул гына түргә үткән, юл ябык бүтәннәргә.
Ошқа кетмей жатыр Люция, ма? Bir sekund. Сәлемсіз, неше хәлләрегез? Альбина Апанаеваның әнисе, менә. Мин бик яратам, алар бергә концертлар куеп йөрдек. Аллага шөкер, барсы да әйбәт. Сөенәм синең өчен. Ой, бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт шуннан да. Кайчан тормыш юлымда Альбина Апанаева бик зур этәргеч булды. Бик зур рәхмәт аңа. Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт. Люция Мансуровна, хәерле имен кичләр. Безнең төркемдә 2 ел дәврендә администратор булып эшләп йөрде Люция Мансуровна. Менә шушы җырны да эшләгән вакытта без аның белән бергә, аның инициативасы белән бергә эшләдек әлеге җырны. Люция Мансуровна, бик зур рәхмәт. Ой. О, монда кара, Илгәрәй дигән язулар белән Азамат, бик син үзең эшләттердең что ли? И деген син андай вакытта да деген. Вот все. Бик зур, большое. Я очень рад вас видеть. Большое спасибо. Бик зур рәхмәт. Вот. Вот. Бик зур рәхмәт май. Өрелми шул ак җепләрдән генә кешеләргә биргән язмышлар гомер юлларында булып куя төзәтелә алмас ялгышлар шуңа күрә була үкенүләр йөрәгеңне телеп алырлык җиңәр өчен язган язмышларны кирәк дуслар бик зур сабырлык була белсин сабырлыкны сары алтын диләр төбендә сабырлыклар сырап түзә белсәң күңел гөлең сулмас бүгендә Сабыр булыйк, дуслар, тырышыйк без. Юкны барны уйлап йөрмәскә. Язмыш биргән борчу сагышларда. Юк сәбәптән башны имәскә. Була белсин сабырлыкны сары алтын диләр төбендә сабырлыклар сырап түзә белсәң күңел гөлең сулмас бүгендә була белсин сабырлыкны сары алтын диләр төбендә сабырлыклар сырап түзә белсәң күңел гөлең сулмас бүгендә була белсин сабырлыкны
kalplerden gene kişilerge birgen yazmışlar. Күні бойы пішірдіңізме? Нисаға бегізі рахмет. Бегізі рахмет шын көңілі. О, бегізі рахмет, бегізі рахмет. Менің классташ. Рәдис бегізі рахмет сізге. Бегізі рахмет шын көңілді. О, бегізі рахмет. Все, бегізі рахмет. Таңада сәлем айтырсыз. Болат, екі туғаным Болат. Бегізі рахмет. Міне, келдің. Көптенгі қиялың тұрмышқа ашты. Аллаға шүкір Болат, Аллаға шүкір. Дамир, біз анымлен бір оғылдан, біз анымлен көпні көрген кішілер деп сейлейм әлі құртлар шекілдеймі? Сақалар шыққыш. Зор ұялыра керейін. Бегізі рахмет, Дамир, бегізі рахмет. Тағым бір қытай дәлі дұрын. Бегізі рахмет. Бегізі рахмет. Балташтан келдігі зиме. Алла, бегізі рахмет. Әйе. Шошы жыр білен, әйбетлеп, сіз алға барға тұрыша. Сабыр болып, шылай бейт. Алла берсе. Молодцы. Бегізі рахмет. Бәлекешім. Бегізі рахмет сеңа. Бегізі рахмет. Ей, календарикні. Бегізі рахмет. Роза Шерхолына. Мен сені көрген шуғалем шуатмын. Валлахи. Құрмат етіп келімізге бегізі рахмет. Гіл меңа күш беріп тұрасыз. Бегізі рахмет шының үшін. Алға табада достық жіптәріміз үзілмесін. Амин. Роза Шерифулна. Бегізі рахмет сізге. Ең яқын достарыңыз. Бегізі рахмет. Ауылдашларында көрген шындай бір еске түсті. Бірсінде тегі 11-ші сыныпта оқығанда мекен ауылыбызға қайтты бір қонақ қызы. Қазір бұл қонақ қызы біле мен танышырға тілем. Дискотека ябылды, 12-де ябыла ішінде. Зақ клуб қышқырада қайтабыз деп бітін шәкіріне қайтыша баштайын дейге. Мен әкіріне тәе қызылан танышып сияшып кеттік те. Все, ауыл орамы бойлап барады, шында яқты түн. Екеу қылтықлашып, мен әлі 11-дегі оқиым. Бұл рескігіне тұқтады да, шындай мотор қолын тауыш білен. Әйді олма басыға леді. Мен жәмәғат, білесің ме, шебен өтерге қорқатырған кішейім. Мен емімді олма басу. Мен емімді олма басу. Ну, қыз бала алдында ярамы ешінде өзіңнің авторитетін шырыға. Әйді әмейтен басабыз қоя барабысың. Көрсетті бұл меңа жеріне. Барып та жеттік. Құймаға мініп татланды. Бір-екі алманы үзді де кері секіріп түшті де, әйді қошабыз қазірді. Еп, мәйтем, қошмейбіз. Қазір мен сеңа ең тәмілісін алып берем деп, қойындыр сүйреп шығардым шында ұзын бір бастыш. Шыны олмағашқа тіредім де, үске міндім де, футболкалар бай торттым да, шында бір 5-6-ны үйдім де, кері түштім де, шында бір скемия бар, шында барып екеу отырабы скемияда. Бұл қорқы отырайынды. Нәрсе мәйтем, қорқасың, что ли? Қорқам бей. Уже қолын тауышын ішке еген тігінің. Бәйтем, қорықма, біз менің әбейінің алмасын басабыз. Өзің алып келдің шында. Нешік кіне тілесең де қойты болмай ол уақытқа. Шыңа көре шындай жырлар қазір көңілге ятыштадыр енді. Қалсаң еді яшілікті деп достар. Шылай бет. Қалсаң еді яшілікті. Қалсаң еді яшілікті. Егіттер әйдер.
әкіріңгіне ғөмір ұза, уызғаны сезілмей, инді яшілі орта қолды, ізлерді көрінмей. Шоң яшілік дегенлеріне болса иді ұзақ сөзі, неге ұшаба шулай, yıllar aşağı, yıllar uzun. Şu yaşlık diyenlerini bulsa idi uzak sözü, nige uçaba şulay, yıllar aşağı, yıllar uzun. Yolun tepi oynap üsken, ol xatfa ulanlarda ilikişe oynab olmay, sütülgen kilatlarda. Şol yaşlık degenlerini bulsa idi uzak sızıp, nege uçaba şulay, yıllar aşağı, yıllar uzun. Ağaylarının tədqiqləyib ürəkənin, öz başımdan uzğan çoxdur üzülə uzəkləri. Şol yaşlık deyənlərini bulsa idi uzaq sözü, nege uçaba şulay, yıllar aşağı, yıllar uzun. Şol yaşlık diyenlerini bulsa idi uzak sızıp, nege uçaba şulay, yıllar aşağı, yıllar uzun. Nege uçaba şulay, yıllar aşağı, yıllar uzun. Rahmat, benim birinchi maktab o'qitishim. Firdavs Nurovna, mana bek. Albatta, albatta. Xayrli kech, hurmatli tomoshachilar. Sahnaga qadar mingach, endi o'zimizning Ilnozni maqtamishi bir nechikda tushib bo'lmay. Biz endi ilgarayni Ilnoz Garayev bo'laroq bilamiz. Mana Ilnoz, seni shusha motor yubiley kechang bilan chin ko'ngildan qutlaymiz. Ham bugun olgan shusha bo'laging albatta ol endi olda tog'inda zo'rroq bo'laklar kutib tursin. Ham men bunda ko'ram, zalda 149-litseyning yorti kollektivi deyarsin. Shunga ko'ra ayda güzel olqishlab o'zimizning 2000 degan o'quvchimizning atisi, bizning litseyni tamomlagan yigitimiz Ilnozni olqishlab, shusha bayrami bilan qutlab, anga kelajakda tag'in da zo'r o'ngishlar tilaymiz. Big rahmat Firdavs Nurovna, Biyam Nurmuhammadov, big rahmat sizga, kelingizga hurmat etib shular bo'laklaringiz, kuchdan ashlash uchun big rahmat. Og'irulmoy. Evet. Sevmesiz hayırlı ilişkiler. Ne? Big rahmat. 10-y poliklinika, big rahmat. Gülfina dostum, qachonda birga boshlagan ijodni esingizmi? Big rahmat sizga, big rahmat. Big rahmat.
On. Нәрсе ол? Нормальный бір екен. Атын не? Қорқытасың. Рамиль. Бик зор рахмет сізге, егетлер. Сен, как всегда, енді. Бик зор рахмет. Шын көңілден, егетлер. Бик зор рахмет. Менің Чистайда ең жақын достарымның бірісі міне. Бұяқты зал. Чистайлар сәлем сізге. Қолларын көтерсе. О, міне бей. Бик зор рахмет! Бик зор рахмет. Бола ма? Үш тапқыр түкірге керек ей, шуңа көре. Алқыштар беріп алғыз әлі ондай шырыққа, все нормально. На счастье! Әйе, оларға тиіші, нормально все, ебет, Аллаға шүкір. Аннары массаж жасар қыздар ема өкем айын. Бик зор рахмет шын көңілден. Мен өзіме гел айтамын, илгәрәй, үткән белән яшәмә, бүгенге көн һәм киләчәк белән яшә дип әйтергә яратам. Гел үземне өндәп торам. Ләкин кайвакыт сагынып куясың инде. Балачак мизгелләре менә укытучыларыбызны беренче класска каршы алган укытучыларыбызны Мулла Нурын, аннары безне инде шулай ук менә Фирдаус Нуруны, шулай ук Венера Нурмөхәммәтовна, Лилия Рамазановна, шулай ук безне 7-8 сыйныфта каршы алды. Бик зур рәхмәт сезгә, минем укытучыларыма, шулай хөрмәт итеп килүегезгә. Бик зур рәхмәт һәрберегезгә. Сагынма дип җырлап алган бер җырыбызны. Сагынма. Сагынма. Күпме вакыт үтте инде синең белән булмаганыга, синең назлы көчле сөюне мин үземә дә тоймаганыга. Сагынма, сагынма җаным, юк елама, мин синең белән юк була алмам. Кая китте безнең ул мәхәббәт, адаштымы көзге салкын җилләрдә. Сагынма, сагынма җаным, юк елама, мин синең белән юк була алмам. Кая китте безнең ул мәхәббәт, адаштымы көзге салкын җилләрдә. Син елыйсың, яшең тамма, сагынма мине, юк елама. Кайтмас инде ул чак башка, көтмә мине, мин бит башка. Сагынма, сагынма җаным, юк елама, мин синең белән юк була алмам. Кая китте безнең ул мәхәббәт, адаштымы көзге салкын җилләрдә. Сагынма, сагынма җаным, юк елама, мин синең белән юк була алмам. Кая китте безнең ул мәхәббәт, адаштымы. Дуслар, фонарикларны кабыз ягәле, телефонда идегез. Bir yıldızlar işligeli. Bundan matурlukны күрсәгез иде. Әйдәләй туган. Кара матурлыкны. Рәхмәт. Ой! Синең язмыш минем язмышка бәйләнмәде бит инде. Мине телим сиңа бәхет, җаныкаем хуш инде. Сагынма, сагынма җаным, юк елама, мин синең белән юк була алмам. Кая китте безнең ул мәхәббәт, адаштымы көзге салкын җилләрдә. Сагынма, сагынма җаным, юк елама, мин синең белән юк була алмам. Кая китте безнең ул мәхәббәт, адаштымы көзге салкын җилләрдә. Сагынма, сагынма җаным, юк елама, мин синең белән юк була алмам. Кая китте безнең ул мәхәббәт, адаштымы көзге салкын җилләрдә. Сагынма, сагынма, сагынма. Сагынма, сагынма, сагынма.
Sağınma. Estradımızın yaktı yıldızı İlgörey. Sağınma, sağınma canım, yok yılama. Men senin bilen yok bulalmam. Koya gitti bizim ul mehabet. Adaştı mı küzgü salkın jillerde. İlgörey. Ник миңа кул чапмайсың, что ли, сіз? Ай, вал. Исәнмісіз? Исәнме әлі сен пока? Ай, бәтекем, малай. Ой, малай, исәнем. Сізін біле көптен ашырашқан жоқ енді. Мында кіші бар ма? Мында просто тегі туман арасында жүрген шекерлі. Сіз мені көресіз бі, самый главный? Мен сізді көрмейм просто. Ай, малай, нешек бұлай өзгәріп кетмәміз азгына? Ник матурланмамын, что ли? Матурлағанмын ма? Ай, малай, маңаршада ямсіз түгілейім мейді? Конечно, менім тұрында бейді даже ғаплатуға шиғыр язғаны. Заманда, білмейм, әлі көпке, әлі бек заққа. Ақыры мәңгі ұныт алмамын. Тудырғашта акушырлар мені көріп, нәрсе бұл деп қатып қалғанын деген. Білмәңіз, батыр жыры, шешекер олмалы, әлі құтақташнықы бар есімде қалғандар деген. Анысына есімде қалмады, анысы нешек бұл айтты, сіз мұнда неше бет асынша бүтін шақар қалқа ауылаға өтіп кетті бетейінде. Некі күяш яқтырта болай, рәхат, или сіз мұнда ауылдан жиылды қызма. Абышты бізде шулай бет шақар қалқа ауылға тая, ауыллар шақарыны көрмес үшін шақарға таялар тегі шақарлар қайтып. Сонда ерадыр наберіне. Йоқ, мен тегі өзімдегі мінау. Соңғы елларда бұл шақардан тойып ауылға қайтарға ярата баштарым бар. Мен оказывается ауылға қайтарға яратам екен. Міне прямо обожаю ауылға қайтарға іш біткеш. Іш болғанда қайтарға апасты, міне соңғысында күз күні бәрәң қалғанда қайтқан ем, мені күрек сауы білен бұтадылар да, мен біле бәрәң қалдар, Алла сақласын. Шақыра пақа бәрәңгілерін отыртып етіргенше қайтмейм әлі мен. Анда апасын, йоқ, анда рақат, ауылда бет бүтіней бір бұшқа екен. Егер ризық жерде өсе, өстірсәң. Су шешмәді аға малай тегі балай алып қайтсаң, әлі қауа бұшқа Алла ашқырансан алып кіртмәділер. Малай ауылда рақат, мен манда бабай яши, бабай, мына ол гіл мен айта тұрған олымдай, мына сенде қойт де, ол гармонны яратайын, гармонны. Мына сен қойт де олымдай, қойт де, самый главный мына гармоныңда қайтсын де, малай, өзің қайтмасаң да болады деп айта тұрған е. Аның бек матур яратып жырлай тұрған бір жыры бар. Ол мына қар уақытта дағын шуны жырлайынды ол. Мына шол жырны жырлап түсетәс келі. Так, менің, аха, все. Короче, ол мына ертеңгі сағат 5-те шығып отыра қапқатты мына. Гармонын ала, хам шол жырны суза. Тау башына салынғандыр біздің ауыл. Шундан тегінің кәжесі саумаған ескәтші. Шундан кіріп кете кәжесін сауырға, бір ярд сағат бөй кәжені сауа. Шундан сұмалай, шундан сүтін ярд сағат бөй холодильникке орнаштыра. Шундан шығып жеткенше бір сағат бұла. Тағын отыра да, тағын шол жырны суза. Тау башына салынғандыр біздің ауыл. Шундан көршәвесі кебетке шығып кете. Бұл шуны малай тоқтатып, сөйләштіріп, малай ғапләштіріп бітіргенше, тағын бір сағат ұза, тағын отыра да, тағын шол жырны суза. Тау башына салынғандыр біздің ауыл. Сіз меға қарап отырмағыз? Мен Илгәрәннің кейіні біткен күтім, мен уақыт сузарған ашықты. Абылай тігі бабай ол жырны бұл айрақ жырлап бітірейі. Тау башына салынғандыр біздің ауыл, шол ауылда яшап кіне шерде бауыр деп. Рахмет бекзам. Әса болды менде. Болмады міне әлі қаман.
Нәрсе болған? Сақалын тара бітір алмай. Шылайым сузырға міне таңа. Сақал тарай алмай. Носкиін таба алмайдыр әлі таңа. Малай сузырға құштар. Ярар енді әдем мұнда баян біле шыққаш, малай жырлар көп, Алла ашқыр. Тем более тігі ауыл темесі кісіне кіріп кеткеш, жырлар көп. Жырласам бұладыр бейт. Давай түгіл, құл шабырға кере. Давай дей малай. Үйіңе қайтқа шайтырсың давай дей. Ауыл тематикасында ең бірінші қайтқандан оқмалай тіңкәңі тиген әйбір турында жырлайым, әтәш турында малай. Украда малай, ұйықлардым, шоны. Таңын арата, шулыпаны қалықа, әттәші таңыны ярата, ерті сайыны тауықларын ол өзіне қарата. Бас әйді әттәшкейім тауықларың бүгілсін, кешке қадар юмырқалар бәшелеклік үйесін. Бас әйді әттәшкейім тауықларың бүгілсін, кешке қадар юмырқалар бәшелеклік үйесін. Но сіз мұнда әтәшке қол шабасың. Сенке ауылда әтәшсәсә юмырқа құлақшылай бәл. Малы тем более бәйесі өсті. Мына шул бәйесі өскәш біздің малы байып болмас мекен деп әтәшні іштәте башлаған ек. 2 күннен соң 18 тауы үстінде кәкірайды тігіміз кім байып болмар. Яран, ишауы аланда малы ішітірға хайван әтәшкіне түгіл, тағын бір хайван бар. Ол ат. Мына ол ғұмыр бұй ешлі. Қамар артына кергештаны жоқ шыны. Мына шоңа бағышта бір жыр yazғаным. Сразу айтам, бик маңсу жыр, күлесі түгіл. Нәсі ха-ха. Маңсу жыры. Бисмиллахиррахманиррахим. Ну давай, күлі бітіргіз баштан, нарысын жырлайым. Болды ма? Tamam, koman davay dey. Siz de iğne artist şakırgan mı ne davay dey otura? Все, jırlayım. Nese turunda jırlamak şimali mi? At turunda. Siz de butanın şul davayın bile at turunda. Все, at turunda. Mangso jır. Uzak turdu, atımı şapamadı. Çünkü ana traktör taптады. At өлгенге былай қол шапқанлары жоқ yani. Ну біздің ауылда қуандылар малай, бошқа бір ай бойы қозылық ашадылар ұрамда, рахатланыр. Малай, рахат. Жоқ сіз тігіме қарап тұрасыз, бұл шәхәр малайы, ғұмыр бойы шәхәрде ятып, нәсеге бізге мұнда шығып ауыл тұрында жырлайды бейме? Мына мен шол ауылға қайтқаш қана білдім, акасы мені заманында ауылда тудырған болғандар екен. Етігі бешікті температив өстіргендер, бар ебет әлтігі пружинкада ілініп тұрған бешіклер ма, шақыр-пақыр келе тұр. Әлтігі Сәйфинің жыры бар, тал бешік деген, ол жырны қатырлайсыз мәз? Шай ма? Менің тұрмыш ел тұрында айтыр. Мына жырлап кісәті. Бізде бешік, әллән ишік, тишік итеп өреле. Су бойынынан жиып қайтып, еліне әйдіріне. Нешік йылламасын бала, йылладым минде, тишігінен келіп түштім сезілмеймені. Бірде Нашылай яшәвәт ауыз Алла ашқыр. Конечно. Мен тоже малай, тәгі келелердім, тәгі неден де язалар малай. Батан, братан, сен мен ғұмыр бойы сақынада ерейсің енді қысен дейлер. Еме қоман кіші жерлі жырлайсың да, кіші жерлі жырлайсың дейлер. Менің өзің жырлар да бар. Мен кеше үр яңа бір жыр yazған ем отырып 3 жыл өлік. Бек матор жыр болырға шап еткен шекілді тұйылып ете алмай, конечно, өзіме. Но әби, ой-ай, мәғінәлі жыр болған бұ олым, диярей тоже тыңламады пакаға.
Шоңкыра башта ең бірінші болып сізге башқарып өтем. Башта вступление. Пока шында қадар гына. Yazı bitirmin әлі. Valla bir salimim bitmağım, benim turmuş oldu. Hemen daha үйленмеген de. Әби әйтмішли, әп свежий шебінде қонмаған 39 yaşlık егітті ол менің тұрмын. Мен өзім әттігі подружка іздеп қарымын, достар, мына мен шақырда ятам етен, шақырда подружка табырлық түгіл екен анда. Мында махаббат өзгәрі біткен, шақырда малай анда страшно, ол бетен yoqқа ғана тігі Мәскәу егетләре менә мондай җырламый яңа мәхәббәт турында. Ике йөрәк, ике яр, икесе дә гашыклар, кашып кына үбешәләр, икесе дә мужиклар дип алсаклар. Шәһәрдә пасын шаңкыра мала үземнең парны эзләргә авылга кайтам инде мин. Менә соңгысында үткән ел кыш көне кайттым да име. Үземә бер пар таптым. Алсу. Но ол бізді встречаться еткенді білмей пока қол шапмағыз. Анда просто көңілі. Мына біздің малай татар ауылы ме, көршіде орыс ауылы бар. Тегіндегі орыс егетлері татар қызлары ғана ери баштады. Мына қырына, алсу қырына бір Иван иелешті. Аларның анда полный санты бар. Антығы сөйлеп кіна бітіріп болмай, жырлап кіна көрсетем. Алсу біле Иванның мәхәбәті тұрында. Иван бір күн ғашық болды, татар қызы Алсуға. Жетекіліп алып та кетті, арыш өскен басуға. Иван біріне ойламайша, шешінді созылып ятты. Арышның қылшығын сезмей, мәхәббәті бет қаты. Дәрсен сабылған бірәсіз келем? Келәдір, енді көздеріңіз майлана башлады. Кинет комбайын келді дә, Иван үстінен өтті. Сентябрь ортасында ол орысны татар етті. Иван ха мәшітке әрі біздің Аллах ашқыр. Екінші елға малай сен әйбір хазірет деп қоябыз дейділер. Ең құрбатлысар біздің ментігі малай сөйлей башласам ол ауыл торынарда сөйлей бітіріп болмай малай. Бұл малай илгәрі кейіні бітірге баш. Енді бұл заманда малай сақалдан нас кетті бәйлеп болай малай. Қойшанан берлен етті малай. Шоңқыра бір жерлейм да кіріп кетем өзі қарарсыз. Мына ауыл торында құрбатлысар мына нешік кіні ешлер. Ауылдан шәһәргә таба қашып кетсәләр дейме, бар ауылда самый байхайлық яши. Байхалығанда Аллаға шүкір. Бүтінісі пенсионер. Сөз күлмәгіз. Пенсионерлерден да бай кіші жоққа. Біздің ауылда шындай сөз шықты. Абзарда бір өгіз асырағаншы, үйіңде бір пенсионер тұтыл отшы дейлер біздіға. Ана пенсионер тұтушылар қол шаба. Потому что стабильный ақшалары келіп бара балай. Мына шыларға бағашлап бір жылым да кіріп кетем яма. Керек түгел алтын күміш, керек ми тәхеті дә. Насиб ет бізіні Құдайым пенсия бәхетіне. 100-ге қадар яшік достар дәулет бізден күлмәсін. Депутатлар пенсияны ялай төләсін. Рахмет Қазан. Рахмет бек зор. Бұлар ритмеді тәнәфіске шауып кіргізін. Давай, мен кіргенші қол шауығыз только. Тәнәфіс, объявляется перерыв. Мен кіріп кеткенші қол шауығыз да сәу тұрас. Менің бұлай да баттары көк. Бек зор рахмет қырмақлыса. Но бұлай айтқаш тағын бірі жырлыма.
Теге тәнәфескә чыгып, артыганда буфетларда кыланып, малай бүген җомга көн дип иртәгә эшкә барасы түгел дип, малай әллә ни артык кыланмагыз, пожалуйста, яме? Алайса малай менә иртәгә менә мондый җырларга туры килмәгәй. Алла сакласын малай. Теге матур итеп кенә әйтегез. Белмим кем белән йөрдем мин кичә. Бүген бар җирне урады бетчә дип. Алла сакласын безне, яме. Давайте пока тәнәфескә чыгып керәйек. Исәнмесез? Исәнмесез? Илназ абыйның нормальный дигән концерты ничек сезгә? Бик охшады. Бик мин аны хөрмәт итәм иҗатын. Җырларын тыңлыйм. Иң яраткан җыр нинди Илназ абый? Иң яраткан җыры менә Оскар Усмановның җыры бар бит аны. Ничек әле дип атала ул җыр. Ул җырны бик хөрмәт итәбез. Бик тормыш иптәшем. Теге елларны карасаң, бу еллардагы концертлары яхшырак барамы? Үсеш Яхшырак күренә, вообще уже шумарган, бик күренеп тора. И сәхнәдә үзен бик матур тота. Стиле ошыймы? Ошый, бик ошый. Стиле ошый, стилен үзгәрткән, сакал җибәргән. Сакал килешәме? Килешә, бигрәк килешә. Бик ошый аның иҗаты. Җырлар бик матур. Дәртләнеп карап утырабыз концертын, шундый югары эмоциональ уровеньдә молодец. Уңышлар. Рәхмәт сезгә бик зур. Сезгә ничек концерт булды мен? Бик ошый, бик тырыша. Нинди иң яраткан җыр тыңлый торгансыз? Татар халкының йөзек кашы диярем я. Ул тырыша, яшьтән менә бик каты шушы җырлары белән үзенең тамашачысын барлыкка китергән. Һәр вакытта ачык йөзле, һәр вакытта тырыша, үз көче белән концертлар куя. Бүген шундый зур залны алган, аңа рәхмәт. Үткән елларны карасагыз, бүгенге көндә үсеш кичерәме? Әлбәттә бар. Аннары ул безгә беләсең, менә ишен якын, һәйкәл ачкан вакытта, мемориальный токта Курчатов, Рахим Кулов, Евлев турында мемориаль токта алганда, ул бердән-бер килеп җырлады. Шуның белән хөрмәт итәбез. Уңышлар телибез аңа. Тырыша дип, үзгә бар, алга барыш күренеп тора. Менә бу җыры бик теге сабыр төбе сары алтын дигән җыры бик матур чыкты. Аның белән башларга кирәк, менә бик көчле җыр ул. Стиле Илназ абыйның ничек? Ул әйбәт, ул һәр вакытта яшь җегет. Теге много со временем нормальный диге. Нормальный. Уңышлар аңа. Сез кайсы шәһәрдән Илназ абыйның концертын карарга килдегез? Килдек без Түбән Новгород өлкәсеннән, Кызыл Октябрь районы бар, бездә Татар районы, Җигарское областьта. Biz müşerret, sazrak kimi de biz kaçak olarak söylüyoruz. Dürüstten biz ilgilerini biliriz de onun indi. Biz kildik ana kaçtana da 400 kilometre şahitimi de bundan biz kildik ana biz yaratarız. Şayanın yılları, yanın gitmeye yigirdilik yübirlik konsertleri da biz ana kildik. Üstünde ara olmuşlar dilimiz. Da saytakın bizi şalandırsın. Ama biz Kazan'a kildik. İlgili bizden Kızıl Oktябрь rayonuna gitsin. Biz ana şart görege, tınlarga bizden halkı şalandırsın. İzletirge tel yaşasın, tugan tel, matur tel, bizden matur tel, bizden tugan tel, matur tel bilen, şay yaxşı yemli yerler yılasın, ilgelenin isminden. Yaxşı rahmet. Bana olmuşlar. Нормальный концерт дип аталган программасы шуймы сезгә? Нормальный концерт, да, нормальный концерт, да. Onun җырлары, как бы, көңелле җырлары дөрестән дә, әсәрле җырлары, шундый, аның бар шундый җырлары, качандыр да аның җырыннан соң, ул исең тормышыңны дөрестән дә узган тормышыңны, булачак тормышыңны, и какой-то бирә тонус кешенең дальнейший яшәвенә позитив бирә. Рәхмәт дизгән дөрес. Безгә ул без аны яратабыз. Стиле Илназ абыйның ошыймы? Стиле киенгәне концерт. Стиле дөрес. Да безнең ябене нива бидо үзгә, җырчыларга, бар безнең бар җырчылар, концертта киюнәре безгә качество лучшего делать, да, концертканда. Он дөрестән дә киенә белә, может себя подать зрителю, дөрестән дә она умеет одеваться. И дөрестән дә бүгенге нормальный концерт, и ол нормальный егет, и нормальный җырчы. Рәхмәт, музей уңышлар. Рәхмәт сезгә бик зур. Исәнмесез, сез кайсы шәһәрдән карарга килдегез Илназ абыйны? Оренбургтан. Оренбургтан. Нормальный дип аталган концерт программасы ничек сезгә? Супер. Нәрсәсе ошады? Ну, Илгарәнең таланты белән без күптән таныш түгел, конечно, аның белән, но февраль аеннан, наверное, без аны белә башладык, и шуннан как фанаты уже, дөресен әйткәндә.
фанат идейбез, иң яраткан. Без танышы идек, без аны үзебезнең юбилейларга чакырдык, ул безнең юбилейларны алып барды. Минем бабай Руфит Алгач мин Илнур булам, Оренбургда ул безнең юбилейларны килеп үткәреп китте. Шулай бит без аның белән Дуслаштык, таныштык. Улым шикелле күрәм мин аны хәзер. Рәхмәт, бик зур. Сезгә Иназабыйның нормальный дип аталган концерты ничек? Нәрсәсе ошый? Очень довольны, в общем. Ул безнең әтиебезнең юбилеен алып барган иде, шуннан бик ошады ул безгә, һәм без вот килдек аның концертына. Аның репертуарыннан иң яраткан җырыгыз нинди? Аямган йөрәк, вообще такой. Мощный. Әйе. Иназабыйның киенүе, стиле ничек сезгә? Ой, очень классно, особенно борода, прикольная. Сез Иназабыйны карарга нинди районнан, шәһәрдән килдегез? Казаннан. Нормальный концерт дип аталган программасы ничек сезгә? Нормальный концерт. Бик кызык, бик матур җырлый. Аның репертуарыннан иң яраткан җыры нинди? Красивее, чтобы не ревновала. Война турында. Да. Война турында. Иназабый чем именно цепляет концертларда? Он секимнен индидер, вот у него лицо такое и ведет себя нормально. Тауышда бик матур. Бик чиста, бик матур тауыш. Үзен бик матур итеп тота. Сез Иназабыйның концертын карарга кайсы районнан, шәһәрдән килдегез? Без барыбыз да Казан шәһәреннән. Илназ Гәрәев дип беләбез без аны, 149-нчы лицейны тәмамлап чыккан безнең укучыбыз. Һәм бүгенге көндә аның ике кызы бездә белем ала. Шуңа күрә ул безнең яраткан җырчыбыз гына түгел, яраткан әтиебез, яраткан укучыбыз. Әлбәттә, Илназ үзенең гадилеге һәм халыкны яратуы белән, үзенең тамашачына тугры калуы белән әлбәттә ул бәхетле һәм без дә аның белән бәхетле. Илназга инде без бары тик киләчәктә уңышлар телибез, иҗат чишмәсе аның саекмасын, гел шундый җирдә нык басып торган шушындый үзебезнең Илназ Илгәрәй булып калса иде. Бик яратабыз. Менә нормальный концерт дип аталган программа ничек сезгә, нәрсәсе ошады, нинди җырлар тыңлап килдегез? Беләсезме, без аның җырларын инде әлбәттә мәктәптә бик еш тыңлыйбыз, чөнки менә уку елы дәверендә инде алар бездә җырчылар бик күп мөгаен. Булай да бик күп, шуңа күрә инде Илгәрәйнең без бөтен җырларын диярлек беләбез, чөнки ул безгә бәйрәмнәргә килә, җырларын бүләк итә, безне бәйрәмнәр белән котлый. Мин инде менә айрычаның алкалар җырын бик яратам. Шуңа күрә көтәбез, ул җырны да башкарыр дип өметләнәбез. Рәхмәт сезгә бик зур. Исәнмесез? Исәнмесез. Сезгә Иназабыйның нормальный концерт дип аталган программасы ошадымы, нинди җырларны тыңлап килдегез? Гомумән Илназ миңа җырчы буларак ошый. Чөнки ул беренчедән педагог, аннан соң гына җырчы. Сөйли белә торган мәгънәле җырчыларны бик яратам. Аның әле ошады караган хәтлесе. Әле тагын да икенче бүлеге бар бит. Карарбыз, яраткан җырларны көтәбез, ошар дип уйлыйм. Булай Илназның иҗаты миңа гомумән алганда ошый. Бик ничек дип әйтим, үзенә күрә генә түгел, аның тавышы, тембры ошый һәм аның мәгънәле җырлар сайлап тамашачы ярата торган өлкәне алып бару ошый. Менә тәрбияви өлкәне. Шул педагог булуыннан киләдер инде. Аның репертуарыннан иң яраткан җыры нинди? Менә әле генә булды бит әле исемен ничек аның? Яңа җыр язган. Сагынма. Бик ошады. Ничектер аның амплуасына туры килә торган кызыклы җыр. Авторларын күрмәй калдым, кемнәр икән белмим. Илназабыйның стиле, кинои ошыймы сезгә? Без инде аның белән тапшыруда сөйләшкән идек ул турыда. Кинәт кенә үзгәреп китте. Менә шулай кеше үзгәреп торганда, аңа кызыксыну да арта тора. Миңа ошый. Ошый аның стиле ошый. Рәхмәт бик зур.
aziz kishim, bu jırımni sizga bag'ishlayman. Balalardek yonib yashagansiz, sezmishadagi bir og'ishim, tinig'i bilmas dardli yuragingiz, menga tepsin shusha tilagim. Endi seni sifat olg'a tinglim, sen atini qila imanim. Yurak turagizdan uzilib tushgan, qadrli shul har bir bolag'iz, o'shirganda bizni oyog'izdan, uzildimi ko'ngil qilig'iz, tanig'i bilmas dardli yuragingiz, menga tepsin shusha tilagim. Endi seni sifat olg'a tinglim, sen atini qila imanim. Ömrümning bir ölüşün berib, yaşartırga kelmay qo'limdan, ani bola haqin xohlab, birga otlik turmush yo'lidan, tinig'i bilmas dardli yuragingiz, menga tepsin shusha tilagim. Endi seni sifat olg'a tinglim, sen atini qila imanim. Tinig'i bilmas dardli yuragingiz, menga tepsin shusha tilagim. Endi seni sifat olg'a tinglim, sen atini qila imanim. Sen atini qila imanim. Oyalmaydı. Mında o'zimiznikilar. Menim aniyim. Mana. Ani ayta, qo'ya ketding yo'q makinani unda. Ani ayta, o'g'limday konsertda ko'p сөйлешме, пожалуйста, yemadi. Mana men burchilam bu konsertda yema. Ani menga qaraganda 1000 taqir burchilib o'tira. Ortig'in g'ina сөйлемесе yori deb mana. Menim aniyim. Hayda zotamiz nani. Haydalanay. Nani. Hayda. Oy, rahmat. Mana shu parlaq qo'y akam ro'y qo'y. Men seni uylantirganing pomkida. Big rahmat. Big rahmat sizga, big rahmat. O, Lenar do'stim, big rahmat. Tak seni quvib yetib bo'lmayman malay. Big rahmat. Big rahmat. Big rahmat. Benim singillarim mana aytalar. Allah. Benim двоюродныйларым.
Мұны ғана отап көрмеймін мұны. Рахмет, Аллаға шүкір. Аллаға шүкір. Аллаға шүкір, бүгін концертны ұйыштырдық әлі. Көпмін туғандарымны көрдім. Шынки біз барыбызда қайда отырабыз көпшілік? Мына ертәбілен тұрғаш, қол үрілі біздің телефонға, WhatsApp-қа кіріп кетеміз, деймі? Әлі яры WhatsApp-та туғандар группысы бар. Шунда хәлләрі бізні білішәбіз. Қайырлы ерте, күнлерің оңышлы өтсін. Бүгін Петерочкада акциялан парашок саталар екен, барып алдығыз мәлі. Анар кешілен енді, бүгін теңен нәрсе пішірдің, ертең мұны пішірейм екен. Әлі яры фотографиялар бар WhatsApp-та. Ол да болмаған болса, туғаныңның yüzін вообще ұмыташақсың. Біз ұшырашсақ, ұшырашабыз оштағына. Әміні мұндай ұшырашулар тігі бірге көрішіп, айтам бит, бірге үйілішіп бәрәңгі отыртыларында мәселен, мұншаларға үйірулер, обычно міне бізде мен сөйлеген бар емінде, бізде міне бір гена мұншайы, барыбыза үйілішіп шында кірәдірек деп етесі келейін, башта қатын қыздар, үйілішіп дегешін башта қатын қыздар, аннары ираттар, балалар білен міне шылайды. Аннары бәле шаршайдырық. Бір шығыр оқып кетем әлі. Аны менің яқын достым, Елена Шакирова жазу жіберген. Жетішмі деп атау. Алыңыздар телефонарыңыздың қолға, видео деген түймеге басыңызда. Бәлки сіз шушы видеоны қазір жіберірсіз өзіңіздің бик көптен көрәсі келген кішігізге. Әзір ме? Жетішмейбіз. Әйе, жетішмейбіз. Яқынларыны көре білмейбіз. Олар көңілінде болған назны неге екен? Неге сезмейбіз? Уақыт та yok, уақыт yok дейбіз. Уақыт жетмей хәтті достларға. Тек соңынан үлгірмәдім дейіп, тұтынадыр көңіл сызларға. Жетішмейбіз туғанларының да бит, бір хәлләрін біліп кетерге. Қайшақ жетішмейді қалабыз бит, ғұмыр сұқмағынан өтерге. Жетішмейбіз сүйген ярларының да бит ұшынан өбіп кетерге. Нешік кіне, ненді юллар білен, бір қояда ашық миғына, алтын ғұмырны яшап бітерге. Әти-әни құшағыңнан бектейс, ұшабызда қанат қағыны. Туған яққа ашқынып яшейбіз, әти-әнилеріні сағыны. Юққағына әйтілмей, бала көңелі дие далада. Далаларда булғанда да күңел, уйда булсын атта оналар. Юққағына әйтілмей, бала күңелі дие далада. Далаларда булғанда да күңел, уйда булсын атта оналар. Шақның матор мезгілләрін көңілләрді мәңгі сақлайбыз. Әти-әни қадірләрін қойша, әти-әни болғаш аңлайбыз. Юққағына әйтілмей, бала көңелі дие далада. Далаларда булғанда да күңел, уйда булсын
bulsun ota onalar. Ey Rabbim, etiyenileri bizge uzun ömür bir senide. Ey Rabbim, öz balaları etiyenilerinin kadirlerin bilsinler ide. Amin. Bir uylasa, olar yüz uylidir. Balaların uyla uyuvanış. Bir sağınsak, olar yüz sağına. Bulup yaşık barı kuvat. Ede özellik bir gelip jırlıyıq әлі. Yuqağına eytilmi, valla köngele diyem dalada. Dalalarda bulganda da köngel, uyda bulsun ota onalar. Yuqağına eytilmi, valla köngele diyem dalada. Dalalarda bulganda da köngel, uyda bulsun ota onalar. Uyda bulsun ota onalar. Uyda bulsun ota onalar. Альбина Панаева, шын достым. Ой, рахмат достым. Құрметті келуіңе бек зор рахмат сеңа. Бек зор рахмат. Қайда кішілер есендермесіз. Баграждан келгенсіз бейті, бек зор рахмат. Зәй районы Баграш ауылына қалы келген. Қарғызар, ол кішілер бек ұзал зарайдагыз. Бек зор рахмат әрбіріңізге. Сіздің көзге көріне айттырам башта. Бек зор рахмат. Мысы балаларға босы меңа. Все, Алла берсе обязательно. Давай, фотография на память. Демағат, бұлар самый крутой бизнесменнар. Бұлар янда елмайып қана тұрға керек. Әлфия панихан. Міне бейт. Өзіңізге бек зор рахмат. Әлфия апа Самар яқларында біздің концертларыбызны ұйыштыра. Бек зор рахмат. Біздің ошата, ешірта, еқлата. Аминде Игорьға да қойнар сәлем тұрмыш иптәшігіз Игорь. Игорь, большое спасибо, что вы есть. Бек зор рахмат. Хаминде достар, менә шушы әтиәниләр турында җырны җырлагач, теге искә төшә әти. Әтине бер дә оныткан юк. Быел 5 ел менә арабыздан китүенә. Әтигә шалтыратып әйтәдер, улым әйдә мунча өлгерттем, мунча керегә кил дип. Миңа 10 яшьлек туган көнемә бугай чайка дигән гармон бүләк итте. Шуны инде бергәләп ул уйныйдыр, мин аңа кушылып җырлыйдыр. Ойна әти гармоныңны дип. Егетләр, әйдә шуны уйнап алыйк әле. Шулай бит. Әйдәгез әле, әйдә. Менә как раз киттек әйдә. Оба! Уйна тальяны гармоныңны, яшілік әрәмі узмасын шал. Мұңсызларда бір мұңланысын, yüreklері сызланысын. Мұңсызларда бір мұңланысын, yüreklері сызланысын. Тальяны гармоныңны,
şal uyat üzeklerini üzüp kızlar yuklap yatmasın. Uyat üzeklerini üzüp kızlar yuklap yatmasın. Uyna talyan garmonunu tere sayın mınar tulup kirsin oğul üyüne. Tere sayın mınar tulup kirsin oğul üyüne. Eydeysel asqa çıkmini gel dostlar bir gelip. Bir gelip dostlar aytamiz. Uyna talyan garmonunu yigitler jırlap o'tsin şal tuğan ovulundan kitkenler işetse yaşın töksün. Tuğan ovulundan kitkenler işetse Garifettin abay. Ava tuğan ovulundan kitkenler. Vardığınızı mellesiz? Gitti balga taba. İşese yaşını tükse. Ey balay. Rahat. Oh. Білесізме, артистның үсішінде команда зур роль ойнай. Әлі олай ғана да түгел, командада эшләгән кеше өчен ул яхшы стартап. Командаға биючеме, бэк-вокалда торучеме, инструменталист, тавыш, экран, ут режиссерлары килүгә, аларның карьера үсеше әкрен генә башланып китә. Ни өчен? Чөнки алар мәктәпкә ләгәләр. Иҗат мәктәбенә. Дөресен әйткәндә, тәрбия дип әйтер идем мин аны. Сәхнәгә чыгу практикасы еш булган сайын алар өчен ул баскыч. Әмма иң мөһиме кемгә ләгәсең инде? Син нинди генә талант иясе булсаң да, әгәр дә синең эшең кортлы булса, еракка китеп булмый. Күп егетләр, кызлар бузылып, югалып бетәләр. Шуңа күрә тәрбия дим инде мин. Мин 20 ел эчендә күпне күрергә өлгердем. Сәхнәдә һәм сәхнә артында үскән кеше. Мин күпләрнең нинди икәнен беләм. Андыйларның командасында да шундый ук аура, атмосфера. Юкка гына әйтмиләр бит. Балык башыннан чири диләр. Белмим инде, бу минең фикерем. Бәлки чыннан да әрсез булырга кирәктер. Ләкин ничектер халык алдында чиста булып каласы килә. Кай вакытта каты да ителәдер, әмма ул барысы да иҗат өчен сабак булып калсын дип әйтүем инде. Һәр кешегә подходын да табарга кирәк. Үз җайлары аларның. Тугрылык. Менә бу иң төп әйбер дуслар. Әгәр дә бу әйбер булса, бийек тауларга менеп әллә нәрсәләр җимереп битереп була. Менә шушы егет кызлар белән инде без Казанда узасы концертка әзерләнеп йөрибез. Әти күргән, ишеткән булса, шак катыр иде. Урыннары җәннәттә булсын. Зиратка кирип чыгыйм әле мин. Кая китте ул? Зиратка кирип чыгам дигән иде.
Кстати, без пикничкарны сындырдырма. Юк. Нихалатай. Менә фильм төшерәбез әле. Безнең хыяллар тормышка аша бит. Быел 12-та концерт куям Алла берсә. Беләм. Залы зур. Халыкны тутырып бетереп булыр микән дип борчылыр идең. Чыгымнары да күп. Ләкин син бер кайчан да бирешмәскә өйрәттең. Гел алга омтылырга. Бүген дә концерт әле. Шунда барыш хәзер. Әкрен генә концертларга да әзерләнеп йөрибез. Ярар әти, мин кузгалдым. Хәлеңне генә белеп чыгасы идем. Тынычлык әти. Якларыңа кайтым әти, хәлеңне белергә дип тукталдым. Кабер очларыңда басып торам, туктата алмыйм яшьләр тамганы. Әти, әти, киттең син иртә, безне калдырып ялгызым. Синсез, синсез яшәүләре моңсу, син идең бит яме тормышны. Ике егет үстердең син әти, безне бер тигез күрә идең. Авыл халкы зурлады үзеңне, дөрестлек өчен янып яшәдең. Әти, әти, ник киттең син иртә, безне калдырып ялгызым. Синсез, синсез яшәүләре моңсу, син идең бит яме тормышны. Бабайдан калган умарталарны ихлас күңел белән син карадың. Авырганда тереләмме улым дип, кабат миннән сорадың. Әти, әти, ник киттең син иртә, безне калдырып ялгызым. Синсез, синсез яшәүләре моңсу, син идең бит яме тормышны. Синсез, синсез яшәүләре моңсу, син идең бит яме тормышны. Син идең бит яме тормышны.
Evet, бик зур рәхмәт Энекәр, сәлам брат. Менә килге заманда Башкортстан якларында гастрольләр белән чыкканда, шушы апаларда без тордык. Менә алар безне тәрбияләделәр. Ошаттылар, ишерттеләр, малай, кондырдылар. Аның үзенең 10 баласы бар. Әле без тагын 10. Менә шул бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт. Обязательно Алла бирсен. Рәхмәт брат. Менә бу безнең бәләкәч намаз укый, мәчеткә йөри. Димә? Молодец. Сәлам, брат, хәлләр. Әйбәт, Аллага шөкер. Рәхмәт за поддержку дип әйтәм. Рәхмәт бик зур. Теләши ролит, да? Рәхмәт бик зур. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Менә мин дә әтине гел матур яктан гына күрсәтергә тырышам, чөнки чыннан да безгә тәрбия биргән, безне акылга һәм инде безнең өстебездә эшләгән дип әйтик, ничек сөйләшергә, ничек гомумән үзеңне тотырга, һәм инде әлеге ул өйрәткән әйберләрне үземнең кызларыма әкрен генә бирергә тырышам. Алар да киләчәктә мин әти белән горурланган шикелле, алар да минем белән горурлансыннар. Менә шул әти безне зур сәхнәгә чыгарды дип әйтсеннәр әле дип, менә бүген дә алар сезгә сюрприз әзерләде. Көчле алкышлар белән каршы алыгыз. Адилә һәм Камилә Гәрәевалар.
Гәрәй Вадилә һәм Камилә. Ырышасын біліп, қорқа-қорқа үйге кірулер. Иркә Гайны Мәхәмәтова. Бик зур рәхмәт сиңа, дустым. Менә аның ярдәме белән без әлеге кызларны сәхнәгә чыгардык. Бик зур рәхмәт, Иркә, дустым, бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәтлемен. Тормыш дулкыныма эштән арып кайтасың да, эштәге булган проблемаларны читтәрәк калдырып, менә шушы гаилә беренче планга куйган вакытта гына алар авыр вакытларында үзенең канатларын җәеп куялар да сине тагын да күтәреп җибәрәләр дип әйтеп китим әле. Менә шул. Гаиләмә бик зур рәхмәт. Гаиләмә. Сине миңа Ходай бүләк иткән, сайлап алып шулай өземене. Мин дә сиңа яхшы бүләктер дип әйтә алмас идем өземене. Әле ярый сине бар бу дөньяда, сине яратуым һәм рәхмәтем белдерәмән тулган минем җанга. Сиңа дигән иркәм назлы сүзләр әйтелмичә яши минем җанда. Чаклар була дөнья булгач, кояшны да болыт каплап китә. Бөтен авырлыкны җиңәр өчен үз итеп бер эндәшүең җитә. Әле ярый сине бар бу дөньяда, юк дөньяда түгел минем янда. Сине яратуым һәм рәхмәтем белдерәмән тулган минем җанга. Сиңа
Йылтыр укшы сүзләр әйтү Әллә ничек кыланудыр төзеле Җимешем дип тешеләнүләрдә Дәшми яратуым күккә көчле Әле ярый син бар бу дөньяда Юк дөньяда түгел минем янда Сине яратуым һәм рәхмәтем Белдерәмә туган минем җанга Гәрәева Айгөл Гәрәева. Менә бик рәхмәт. Божай сәлам. Давайте бастырга ярамый монда. Бик рәхмәт. Марат достым, бик рәхмәт. Менә отстрелялась. Всё, бик борчылган идем. Әйдә кергенә, егылмыйсыңмы? Булам. Тагын бер. Вот. Менә. Әйдә. Менә чыннан да һәр кешенең үзенең тормыш китабы бар. Шулай бит? Ничек башлый, ничек бара, ничек дәвам итә. Шуңа күрә әлеге тормыш китабында минем теләк шул, үзегезнең моратыгызга ирешеп, үзегезнең бәхетегезнең кадерен белеп, якыннарыгызны хөрмәт итеп, туган нигезләрегезне ташламыйча, шушы дөньяларда яшәргә насыйп булсын дигән теләктә калам. Язгансың бу тормышны, кем китабын укыган, берәүләр яши гөрләтеп, кемнәрдер артта калган, кемгәдер биргән барында матурын, рәхәтлеген, кайберләре аңламыйлар. Нигә дип яшәгәнен, нигә син тормыш, нигә соң тигез түгел барысына. Кеше бит ике яшәми, шуңа күңел ярсыйла. Бирсәң бир инде гомернең, гөрләтеп яшәсеннәр. Җир йөзе булсын бер бөтен, без туганнар дисеннәр.
idi turmuşning iştəligi Qayğı həsrət görmüşələr Yaşasan gine idi Bu dünyaga barыбызda Qunaqqa gına kilegen Jırlık kilik şayarışıp Qalğanın Xuday bilegen Nigesin turmuş nigesin Tigiz tügel barısına Kişilik iki yaşami Şuna kügel yarısıyla Bilsen birinde ömürlü Gürletip yaşasınlar Yer yüzü bolsun bir bütün Biz tuğanlar desinler Turmuş kitabın okusan bilir idin barında Lakin ul yazılgan indi Enilerinin qornında Ömür kıska birilgendi Bir qayşan qaydırmağız Yakınlarının qadrini bilip Dostlardan ayrılmağız Nigesin turmuş nigesin Tigiz tügel barısına Kişi bit iki yaşami Şuna kügel yarısıyla Bilsen birine ömürdün Gürledip yaşasınlar Yer yüzü bulsun bir bütün Biz tuğanlar desinler Yer yüzü bulsun bir bütün Biz tuğanlar desinler Yer yüzü bulsun bir bütün Biz tuğanlar desinler Tatar estradasının popüler jürşisi Rinat Rahmatullin. Oy, rahmat. İlgeray. Biz rahmat. Rinat abay, bek rahmat. Şulay hurmat etip, көптәнге хыялымны тормышка аштырганың өчен, синең белән шушы тулы залда бер сәхнәдә басып торуым өчен бик нык горурланам. Алга таба да шулай бергә, бердәм булып яшәргә насыйп булсын. Амин. Амин. İlgeray. Сәхнә синеке, Ринат абай. Hayırlı kış kırvalı kazan. Rahmet şeşkeleriniz için. Mine endetezim kile. Min mine İlgeray'ın konsertinde katlaşığıma birlikte şat. Çakırına birlikte şat. Tekinden kayıttığında sırasında geldim. Nişik Nasıraylılar. Harmanlı mı? Dostlar bana kişiyinde ömür boyu üzerinin nasip yarın, üzerinin muhabbetin izleyen kişi taba bir tuzlay bir. Şuna göre de bana kilesi jırımda böyle gidesim kile. Kimler üzerine nasip bulgan yarların izlep tapkanlar, hem adduşu tırmış iteler, alarga bulak bulsun bu jırım. Min de üzümün nasip yarını izlep taptım, hem de jırımda izlep taptım. Sine! Hey! Işradım yolunda, görüp insiz kaldım. Şu mizgilden minin yüreğime yara saldım. Bir söz de etmişe, gidip
бардың битсин Қойлардан қойларда Сені қазір ізлейм Ізлейм сені ізлейм Міңнер арасына Ұшанам ұшанам Барбір ізлеп табам Әгер ізлеп тапсам Мен бәхітлеймді Әйтер едім сиңа Мен яратам сені Енді айлар өтер Сары кізлер жетер Қара бұлт арасынан Үйіңе сені кетер Сенен башқа миңа Бір кімде керек мен Табыл енді жаным Яндырма ерекні Ізлейм сені ізлейм Міңнер арасынан Ұшанам ұшанам Барбір ізлеп табам Әгер ізлеп тапсам Мен бәхітлеймді Әйтер едім сиңа Мен яратам сені Құдай барлығына Мен қабат инандым Сені ізлегенде Аннан ялварып сұрадым Қазір таптым сені Мен бәхітлі бүгін Сенің білән генә Аяз менің Қазір күгім Ізлейм сені ізлейм Міңнер арасынан Ұшанам ұшанам Барбір ізлеп табам Әгер ізлеп тапсам Мен бәхітлеймді Әйтер едім сиңа Мен яратам сені Ізлейм сені ізлейм Міңнер арасынан Ұшанам ұшанам Барбір ізлеп табам Әгер ізлеп тапсам Мен бәхітлеймді Әйтер едім сиңа Мен яратам сені Әйтер едім сиңа Мен яратам сені Зор рахмет достар. Енді айтасым келе, міне Илгәрәй деймін, аның исім Илназ екенін бітіріңіз біле. Шылай бейт. Көптен соң туған күні болды, үткен туған күнлері біле сіздің исімден, өзімнің исімден лично тағын бір қат тәбірік етесім келе. Действительно настоящий кіші. Бұл шалайға достар. Почему не хлопаешь? Достар, енді міне рахмет айтам, менің жырларым башқара. Біз аның біле бек қатыда нық достар. Тегінде болғанда да ол меңа 4 тапқыр келді. Ана яшырып тұрып едесе, дұрысын біліңіз біле бейтінді. Yok, білесіз ме? Все, тада, сөйлеп та тұрмын тада. Достар, айтасым келе, просто шын
Шын достар менә шунда белелә инде авырлык килгәч, кешегә кыенлык килгәч, менә илгәре рәхмәт. Минем дә кайгыны уртаклашты, шатлыкны уртаклашты рәхмәт. Мин дә аны бер кашында ташламый, мин аңа җырлар язам, без аны белән дуэтларда җырлаячакбыз ялатларсы. Аңа бары тик иҗат уңышлары телим. Настоящий ир булып, семья бәхете, балаларының шатлыгын күреп яшәргә аңа озак еллар насыйп булсын. Рәхмәт илгәре. Нәрсә тагы кирәкме, юкмы? Булдымы? Точнымы? Беләмен дә, в основном инде Чистайдан килгән безнең общий дусларыбыз бар. Менә беренче Топтылы Чистополь. Син кая? Каян? Барша? Казан. Хадис. Чистайларга менә минем дусларым, амилләр, динерлар утыра, ринатлар утыра. Аларга һәм сез яраткан җырны белән китеп. Әйдә бергә җырлыйк әле. Бу теге, юк, яңгыр туктады инде, остановись, все, бетте. Просто хәзер бит инде мода татар эстрадасында шулай бит. Теге бер җөмлә җырлыйлар да, Фирдүс кебек микрофонны сузып куялар да, и все, пошел, халык җырлый. Хотя бы инде шунда кушымтасында булса да кушылып җырлап утырыгыз, яме? Киттек дуслар, шакыр гына, мие, поехали, Казан! Hey! Хула, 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 давай! Вот, рахмет, это другое дело! Киттек! Сихрлы әкияттә килгән яшьлегем язып, күңелемдә минем һаман сиңа булган бар назым. Тормыш юлы сикәлтәле, сынаулары күп анып, синең көчле мәхәббәтең көч бирә миңа җаным. Шакыр гына мине, чыгам зур юлларга, сиңа булган хисләрне салам шушы җырларга, салам шушы җырларга. Шакыр гына мине, чыгам зур юлларга, сиңа булган хисләрне салам шушы җырларга, салам шушы җырларга. Саф сөюң белән мине атадыр бәхет таңы, син сөеклем бар чагында миңа ни кирәк тагын? Яшигән сөю белән үзеңнең кадерен белеп, һәр адымда безне диян көтсен бәхетсез килеп. Шакыр гына мине, чыгам зур юлларга, сиңа булган хисләрне салам шушы җырларга, салам шушы җырларга. Дуслар, шушы дөньяда бәхетле кешеләр булып калыгыз. Матур яшәгез, озак яшәгез. Кайгы күрмәгез, хәсрәт күрмәгез. Шушы дөньяда булган теләкләрегез, хыялларыгыз тормышка ашсын. Рәхмәт сезгә, Казан. Рәхмәт сезгә, без сезне яратабыз. Хыянәт ялганнан башка яшәп тә була иркән. Күңелемне шатлык били, бер ömrüm сине дисәң. Шакыр гына мине, чыгам зур юлларга, сиңа булган хисләрне салам шушы җырларга, салам шушы җырларга. Шакыр гына
жырларыма, салам шушы жырларыма. Рахмет! Татар эстрадасының популяр жыршысы Ринат Рахматуллин! Зор ағаңыздар! Юк, туктагыз әле. Аппаратура, костюмнарны кемнәр ташый? Бүген шундый матур аяз көн иде. Кич белән кара болыт чыгып, яңгыр ява башлар дип һич беркем дә уйламады. Сәгать ничә ул? 19:00. Көтик. Сәгать ничә ул? 19:45. Яра бар кирегез, киенегез. Кайтабыз. Абау? Исәмсез? Исәм булам. Концерт Концерт булачак. Тамашачылар яңгырдан куркып килмәсә дә, әби курыкмаган, килгән. Юкка гына әйтелми, бала күңеле дие далада, далаларда булганда, да күңел уйда булсын ата-аналар. Уйда булсын ата-аналар.
Кешін салып ағымы суға Мұңайышып үсе талларым Яннәшәдә шишмә ағатыңлам Сандуғашның үзіліп сайрауын Яшілігімні искә түшірәсің Сізге қойтсам әгер талларым Ғүмір емғағымны сүтә Үзгәләнә минем жаннарым Сандуғашлар үздіріплер сайрый Көңіл қылларына қағылып Әйтірсіңлі олар сезінәлер Менің қайтқанымды сағынып Яшілігімні искә түшірәсіз Сізге қайтсам әгер талларым Ғүмір емғағымны сүтә Үзгәләнә минем жаннарым Шушы қысқа дүнияларда рахаттары гүрлеп яшәргә кирәк Бер генә яшибез бит Таллар шауын сандуғашның мұңы Шишмәбізнің шілтірәп ағышын Көңеліме салам қайтқаны сайын Басмасмы деп йөрәк сағышын Яшілігімні искә түшірәсіз Сізге қайтсам әгер талларым Ғүмір емғағымды сүтә Үзгәләнә минем жаннарым Ғүмір емғағымны сүтә Үзгәләнә минем жаннарым Үзгәләнә минем жаннарым Ulan nege kız bu? Subhanallah, mana bit, привет. Неше хәлләр? Илгәрә абый булабы? Оренбургтан килгәннәр, сез мондамы? 800 шақырымны урап, Илгәрәйнең концертын карарга дип Оренбургтан килгәннәр. Бик зур рәхмәт сезгә. Ой, рәхмәт кызлар. Ana опагыз календарик бирәтегендә, яме? Бик зур большое спасибо. Алла. Алина, привет. Шаллы шәһәрендә күңел радиосында алып баручы диджей Алина Исматуллина. Яшьлек дигәннәрне Күтәрә бу гүзәлиеме? Ана бөтен кешесенә карап торам да. Гүзәлия Хөснетдинова башласак ярыймы? То есть дәвам итсәк ярыймы? Все, киттек алай салга табайда гүзәл. Гүзәлияның яраткан җыры. Берәй искә төште, аннары сөйләрмен.
yığılarsınımı Kül üstüne düşke şoktıma Umursa yaşı tapar astından Şeşen hatta ondan gül gibi Yazgı tağında sağınıp yığılarsınımı Qaytib jetolmasam ilgari Umursa yaşı taqar astından Şeşen vatandan gül gibi Yazgı tağında sağınıp yığılarsınımı Qaytib jetolmasam ilgari Çıqqaç öşüp qaytar idim Bir kübelek eğer min bolsam Göz tutarıp Süyüp qararsam Yazgılığa kelip min qılsam Umursa yaşı tapar astından Şeşevatda ondan gül gibi Yazgı tağda sağınıp yığılarsınımı Qaytib jetolmasam ilgari Umursa yaşı taqar astından Şeşen vatandan gül gibi Yazgı tağda sağınıp yığılarsınımı Qaytib jetolmasam ilgari Taqar astından Şeşen vatandan gül gibi Yazgı tağda sağınıp yığılarsınımı Qaytib jetolmasam ilgari Umursa yaşı taqar astından Şeşen vatandan gül gibi Yazgı tağda sağınıp yığılarsınımı Qaytib jetolmasam ilgari Yazgı tağda sağınıp yığılarsınımı Qaytib jetolmasam ilgari Qaytib jetolmasam ilgari Yazgı tağda sağınıp yığılarsınımı Qaytib jetolmasam ilgari Janaşım yandıra utlu qaraşım Süyemin sine janaşım yandıra utlu qaraşım Qara qara qaşlarım eylene başlarım Qara qara gözlerin eytsiye sizlerin Qara qara qaşlarım eylene başlarım Qara qara gözlerin eytsiye sizlerin Әйдәңіз бір тұрғасы бейіп алайық әлі Самый бейіп тұрған орындар Урикс, тупандар Молодцы, давай, давай Ала, әйде біргелеп Aşığam seni yanına Canım barırga Aşkından seni yanına Kileli benim karşıma Qara qara qaşlarım eylene başlarım Qara qara gözlerin eytsiye sizlerin Qara qara qaşlarım eylene başlarım Qara qara gözlerin eytsiye sizlerin
Yarattım, yaratam Gözlerin qarashim Yüreğim türünde Мәңгіге saklarmın Qara qaşlarım, eylene başlarım Qara gözlerin, eytsiz sizlerin Qara qaşlarım, eylene başlarım Qara gözlerin, eytsiz sizlerin Молодцы! Опа! Ey neydi? Rahmet! İyi verelim. Qara qaşları, başlarım Qara gözleri, eytsiz siz no Qara qaşları, eylene başlarım Qara gözlerin, eytsiz sizlerin Qara qaşlarım, eylene başlarım Qara gözlerin, eytsiz sizlerin Qara qaşlarım, eylene başlarım Qara gözlerin, eytsiz sizlerin Yakın dostum. Rahmet bek zo'r. Rahmet. Diye hanımның малайы СВОда хезмәт итә кешеләргә алкышлар бирегез әле өйдәгез. Алина Давыдова Михаил. Давутова инде, мине Давутова демит, каушадым сине күргәч. Алина Давутова. Бик зур рәхмәт достым, бик зур рәхмәт чын күңелдән. Бик зур. Тагын бийбезме? Күрмәгәнгә салышманы җырлыйбызмы? Әйдә шуны берне җырлап алыйк әле, Гүзәлия. Qara qarşı uçrашып та күрмәгәнгә салышма Үзеңне дә шулай алдап ялгышма Син бәгърем ялгышма Yanlarında тукталмыйча Узасыңда китәсең Әле берни булмагандай Мине күрми үтәсең Күрмәгәнгә салышсаң да Күңел белән күрәсең Сизеп торам син үзеңдә Дәшкәнемне көтәсең Qara qarşı uçrашып та күрмәгәнгә салышма Үзеңне дә шулай алдап ялгышма Син бәгърем ялгышма Qara qarşı uçrашып та күрмәгәнгә салышма Үзеңне дә шулай алдап ялгышма Син бәгърем ялгышма Рәхмәт яусы! Күзен алыда булмый Күрмәгәнгә салышып Уйламаган идем былай Бетер диеп танышлык Кинәт кенә искә алсаң Мине кайдан табарсың Сүнеп барган йөрәгемә Нинди утлар ягарсың Qarşı uçrашып та күрмәгәнгә салышма Үзеңне дә шулай алдап ялгышма Син бәгърем ялгышма Молодцы, менә бит! Qara qarşı uçrашып та күрмәгәнгә салышма Үзеңне дә
de şulay aldap yalgışma sen bägrim yalgışma. Dostlar yana tagı bir kat bir gelek qora qorşı dip jıqlayg ali äsirmi 1 2 3 it Qora qarşı işraşıp da Görmegenge salışma Özünü de şulay aldap yalgışma Sen bägrim yalgışma Qora qarşı işraşıp da Görmegenge salışma Özünü de şulay aldap yalgışma Sen bägrim yalgışma Sen bägrim yalgışma Neşliysen Bägrim yalgışma Neşli Gidelim bunda. Sen darılığını içmegen şöyle. He? Güzelliğe Hüsnüddin'e şu şeyinde o biz başında kızılırız. Rahmat. Malay. Bada kirlegeniyim. Kapağına kirledim senden uyalıp. Bu Ferdinand tabilardan jiberilgen küçteneşi mi? Bek rahmet. Videoga düşürseler. Mengilek siyaklarında yaşayıp yatışı Raşon yapı bilen Ferdinand tabiga, Gülzarga, alarını gaylelerine. Bek rahmet çeşekini aldım. Ha yarıqqa gitmedi. Bir silim kişinin durumda. Cemaat vaqtınızı kuvalmayayım mı? Organsızdır. Güzelliğe bilen tanışkan mezgilliginden şilep alayım el çizgine. Mene Güzelliğe bilen bundan 7 yıl ilik юбилейға шақырдылар мені олы барышы боларақ. Hem şunda өзімнің бүйішім ауыртып кету себеплі мен өзіме бүйіші ізледім. Anlatıldım mı ғайны құдайым? Тиллер уже белен ашы. Досмалыға шалдыратам, мәйтам достам, шылай бүйіші керек, мәйтам тауы берелмең азы қарышын. Шундай шәп, шундай ұста, бик матур бүйішіміз барды. Давай сеңа аның номерін атам, шалтырат, өзіге сілеші бітіргізді. Мәйтам ярай, все, шалтыраттым, сілештім, güzel бик матур сілеші. Алло, исәнмісіз, хайлы кішілер, ярай, әлбәтті, мен буш. Менә шылайрақ, мен енді обычно біз телефоннан сілешкенде, кішінің тавышынан аның образын көз алыйбыз, шылай бит. И образы шундай итағатлы, шундай шәп, теге ұста бүйіші, матур дегенде, о, мәйтам юбилейға яңа бүйіші алып барам деп, остановкада күтіп отырам шыққанын Güzelliğенің. Қарайым, мыннан бір 500 метрдан бір кіші яқынaya әкіріңіне. Міне көз алдынан кетірдес, машинада отырам ішіне мен. Қап-қарадан киінген. Міне мында қатлы плащ. Қып-қызыл бошлы. Қап-қара ирінлі. Оппақ yüzlі. Мен етем, ей Құдайым, көрсетейінді бұл ата-анасына деп ойлап қойдым. Бұл әкіріңіне меңа таба яқынaya. Мен ойламайым да бет әлі. Осқа ғана өріліп телефонны алайым дейсем, тәріздеге шул шақылдатам алайым. Мен әкіріңіне тәріздені аштым да. Мәйтам ақша yok. Сізге кім керек? Мен Güzelliğe bulam etin dedi. Sen meni yol мәйтам Güzelliğe. Ну ярар әйдә мен әйтәм, отыр, ичмаса минем артыма мында барып отырды да, барганда bir 30 минут дәшмичә барабыз. Потому что мин белгән дугаларымны укыйм. Арттан гына буып үтермәсә ярый дип. Менә шуннан соң кем уйлаган, шушы кеше белән мин 7 ел дәврендә эшләрмен дип. Güzelliğe Хысытдинова. Güzelliğe Hısnıddinova. Bitirev. Mana yigitlarimiz Firzer bilan tanıştırım әлі. Firzer! 18 yaş. Renat Nasirov.
Якын достарым бірсі, Мақсут Шаллыдан келді. Бірге болырға, шушы концертта. Алиса Ғаниева! Гүзалия Хысыддинова! Самый мұңсу баяншыбыз Азат! Йылмайып көрсетің әйді, бірі. Айтуған гитара. Көп ашарға яратушы Айтуған. Һәм шулай ук гитараларны матур итеп дыңгылдатушы Рүстем Яхин. Әйдә берне, давай. Әйбәтләп. Шулай гына менә, әйтә кызылы китермә инде. Көчлерәк бер әйбер биреп ал инде, бер бит шунда. Ята кеше бит әйтер, ана кемне алган микән бу дип Ходаем. Әйдә, давай, бер көчлерәк алкыша биреп алыгыз әле. Давай. И, зажги. Ага, давай. И Рүстем Яхин. Әйбәт. Бала шағын искә төшереп алабызмы? Тиз генә. Точнымы? Көттегез да? Мин тоже көттем аны. Киттек, дуслар. Бала шағын искә төшерик әле. Ава, әйдәгез. Миңа калса бергә чырларбыз. Şağım gülde iske düşer, su şeşretip sular kırılar. Köngülümde unutulmaz bulup мәңгі қалды матур мезгіл. Әйді Оскар Рүстем. Әйді. Güzel бала шағым unutulup ойнап йөрүләр. Әнекәйімнің ұрышасын біліп, қорқа үйге кірулер. Қайда қалды güzel бала шағым, unutulup ойнап йөрүләр. Әнекәйімнің ұрышасын біліп, қорқа үйге кірулер. Собалар! Şeyler житкеш бәпкә саклый идек, әкияти яшел алганда. Әткә баздан қорқып елауларым, бүгінгідей истә һаманда. Бергәләп! Қайда қалды güzel, unutulup ойнап йөрүләр. Әнекәйемнең ұрышасын біліп, қорқа үйге кірулер. Қайда қалды güzel бала шағым, unutulup ойнап йөрүләр. Әнекәйемнең ұрышасын біліп, қорқа үйге кірулер. Ей татлы да, қанатлы да, балашақ қияллары, балашақның қияллары, қанатлар құяр әлі. Салават көпірісіман, ғұсса да, балашағым, ғұмырым бойына тұйып. Балашағым, өзіміздікілер. Қатерімде қолға шешіп тұтып, мәктәп сағасын атлауым. Оқытушы апа белән бергә зур тақтаға хәреф язганым. Қайда қалды güzel бала шағым, unutulup ойнап йөрүләр. Әнекәйемнең ұрышасын біліп, қорқа үйге кірулер. Қайда қалды güzel бала шағым, unutulup ойнап йөрүләр. Әнекәйемнең ұрышасын біліп, қорқа үйге кірулер. Әнекәйемнең
ырышасын біліп, қорқа-қорқа үйге кірулі. Lay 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 lay. Хыял бари, Уникс белән бергә шушы җырны җырларга. Кайда калды гүзәл балачагым? Әникәемне Қорқа-қорқа үйге Кәйімнің ұрышасын біліп Қорқа-қорқа үйге кірулі. Bir kulımı kulıma Parlap ötük durmuş yolu Bul mineke bulğına Alqalarım Kilişələ üzüngə Altağımda seni bulğanda Bəxtliyam özümdə Alqalarım Kilişələ üzüngə Altağımda seni bulğanda Bəxtliyam özümdə Hıysıylarım mutala Жылы күнім, яқты күнім Сен бәғірім бұлғанға Алқаларым Келешәлә өзіңе Алтаңымда сен бұлғанда Бәқіттіям өзімді Alqalarım Kilişələ üzüngə Altağımda seni bulğanda Bəxtliyam özümdə. Har birigizga şuшы konser zallarımızga kelganingiz üçün Allah'ın rahmeti yağsın. Bizni zo'rlagan üçün 2 oydan sotib olgan biletlaringizni o'qshalari ishlata ortsin. Amin. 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 Ömrümdə бүтән көрмәмен Şit yatlarını yolumda Barqışlarday gürləp yaşayık Konu bəxit alınan Alqalarım Kilişələ üzüngə Altağımda sen bulğanda Bəxtliyam özümdə Alqalarım Kilişələ üzüngə Altağımda sen bulğanda Bəxtliyam özümdə Altağımda sen bulğanda Bəxtliyam özümdə Bəxtliyam özümdə. Birgə bolayıq tuğanlar. Haydin biyu türküme. Siz yaratgan, biz yaratgan jırşımız Tatar estradasının populyar jırşısı İlgari.
Kızlarımız Firzer, Rinat dostum, Alise, Güzeliye, Ozan, Aytuğan, Rüstem. Hem de büyük kızlarımız, kışlalı kızlarımız, haydi büyük Türkmen. Dina rahmet dostum, вообще супер было, бигз rahmet Dina, bigz rahmet. Hem şahit dostlar olğatı var. Rahmet sizler etesi kele, benim kızlarıma, Adile, hem Kamile Gereyevalar, şu güzeliminde bütün kişi sizin tağım bir kat kursunlar. Oo, beraber, kilgis yanlarıma. Administratorlarımız, Nail Salahov, güzel, Gülüye Salamandra, hem Nail Salahov, bigz rahmet sizge yigitler kızlar. Balmay kompaniyasına bigz rahmet Batur Kino için, onlara da güç alkışlar bir bağız Ali Zile, Rafil Almaz. Şu utlarını kuyuş yigitlerimiz, Ruslan, RTS, rahmet yigitler. İlfat, Fatih Rahmanov, Tavuş rejissörü, Aydar Kayyumov, bigz rahmet sizge, her birinizge. Rinat abi Rahmatullinga ayrım rahmet. Rinat abi hürmet edip kelüğüne bigz rahmet. Bigz rahmet. Hem dostlar, xatınım, turmuş dulqınım, aygınım şıqalı bunda. Menim bilen bu yıl olabilsem 14 yıl bizge, mine birge yaşaganımizge, menim tiragim Aygül Gereyev. Hazır yuvalmayşatır. Mine şuşu şeşek beylemi senin için hazırladım. Rahmet sana barızı içinde. Yaratıp eyletirgen sizlerim var. İşleriniz örnek bolsun, dostlarınız artıp dursun, ömürünüz uzun bolsun, bəxtiniz taşıp dursun. Bilem, bir köp yardım ettiniz. Barınızda başıyım, kışaklıyım, ubem, her biriniz iste dostlar. Eyti bitirildik tügülmünde, eyte başlasan ilten xatla oturacakız vallahi. Şuna göre, prosta eytem, kilesi, uçraşularga kadar sağ selamet bulunuz. Estradamızda tanılgan jırçısı İlgari. Aydınız birge. Bana ol benim gailem.